Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен иң җаваплы чор башланды. Бүген алар беренче бердәм дәүләт имтиханын тапшырды. Беренче көнне мәктәпне тәмамлаучыларга әдәбият, география һәм химия буенча имтихан тапшырырга туры киләчәк. Түбән Кама милли оркестры Әлмәттә калабыз кунаклары концертта утырган килеш Италиягә сәяхәт бүләк итте. Италия, это просто завораживает, и как будто мы находимся там. Телекомпания безнең туган көне уңаеннан яңа вокаль проект игълан итәбез. Катнашу шартлары нинди? Мондый проектларда катнашу һәр вакыт тәҗрибә бирә. Тамашачы алдында чыгыш ясау, музыка тармагы белгечләре белән эшләү, камера алдында курку хисен җиңү. Булар барысы да кыйммәтле белемнән тыш онытылмаслык хисләр дә бирә. Бүген Әлмәттә мәктәпне тәмамлаучылар өчен мөгаен иң дулкынландыргыч һәм мөһим вакытларның берсе башланды. Бер айдан артык вакыт эчендә 900-гә якын укучы бердәм дәүләт имтиханын тапшырачак. Аннары дулкынланып нәтиҗәләрен көтәчәк һәм уку йортын, димәк, киләчәк һөнәрне дә сайлаячак. Сынау тапшыручылар белән Алсу Нуриева очрашып кайтты. Бүген Әлмәт районында бердәм дәүләт имтиханы тапшыру чоры башланды. Беренче көнне мәктәпне тәмамлаучыларга әдәбият, география һәм химия буенча имтихан тапшырырга туры киләчәк. Быел Әлмәт районында 832 мәктәпне тәмамлаучылар арасыннан 803 кеше бердәм дәүләт имтиханы, калган 28 дәүләт чыгарылыш имтиханы тапшырачак. Бүген 12 кеше үз көчен географиядә сыный, 51 укучы рус әдәбияты һәм 130 кеше химия буенча белемнәрен тикшерә. Соңгылар арасында Элина Юлдашева да бар. Ул үз тормышын нефть тармагы белән бәйләргә тели. Я готовилась к химии. Мин химияга 2 ел әзерләндем. Онлайн мәктәптә репетитор һәм мәктәп укытучысы белән шөгыльләндем. Бүген мин борчылмыйм, чөнки мин үз көчемә ышанам. Нинди нәтиҗәгә ирешәчәгемне алга таба күрербез Посмотрим, инде. какой будет результат. Әлмәттә бердәм дәүләт имтиханын тапшыру урыннары видео күзәтү системасы, металл детекторлары һәм башка техник кирәкле әйберләр белән җиһазландырылган. Барлыгы 3 пункт: 3нче, 12нче һәм 20нче мәктәп. Балалар хәзерге вакытта алар мәктәпкә керәләр. Шуннан соң үтәләр аерым бүлмәгә, алар анда үзләренең әйберләрен калдыралар, телефоннарын, сумкаларын калдыралар, үзләренең сопровождающийларына диергә инде укытучыларына. Аннан соң алар үтәләр металлорамка аркылы һәм дә аудиторияларына кереп китәләр. Ралина Латыпова имтихан бирергә Кәләй авылыннан килгән. Атна саен бер яңа китап укыйм. Бу мәхәббәт әдәбият имтиханына әзерләнергә ярдәм итте ди. Мен әдәбиятны сайладым, чөнки аннары Казанга китеп дизайнга укыйм. Шул фән кирәк булачак. Һәм авыр булгандыр инде ул. Бер ел әзерләндем. Хәзердә кайгыру бар ул. Чөнки белмим нәрсәләргә. Быел бердәм дәүләт имтиханында катнашучылар беренче тапкыр чыгарылыш имтиханнарының берсен кирәк яки теләк булганда яңадан тапшыру мөмкинлегенә ия. Аны резерв көннәренең берсендә 4 яки 5 июльдә эшләргә мөмкин. Ләкин ике омтылышның иң яхшысы түгел, өстәмә тапшыру нәтиҗәсе кабул ителәчәк. Әдәбият, география һәм химия буенча имтихан нәтиҗәләре 6 июнь тирәсендә билгеле була. Быел Әлмәт районында бердәм дәүләт имтиханын тапшыру вакыты 23 майдан 5 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Киләсе имтихан 28 майга билгеләнгән. Бу көнне 800 укучы мәҗбүри дип саналган рус теленнән имтихан тапшырачак. Алсу Нуриева, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә креатив процесслар фабрикасында работа молодым. Яшьләргә эш республика яшьләр форумы узды. Анда 300-дан артык вәкил катнашты. Татарстан Республикасының Көньяк-Көнчыгыш икътисади зонасы хезмәт бәясен белүче яшь һәм инициативалы кешеләр хәзинәсе. Биредә 14 урта һөнәри һәм 4 югары уку йорты урнашкан. Иң күп уку йортлары Әлмәт территориясендә урнашкан. 7 урта махсус һәм 3 югары. Көньяк-Көнчыгыш регионда укучы студентларның гомуми саны 12313. Бу форум нәкъ менә шул яшьләрнең тәҗрибә һәм идеяләрен уртаклашу, шулай ук белгечләр һәм потенциаль эш бирүчеләр арасында эшлекле элемтәләр урнаштыру өчен уникаль платформа булып тора. Мы понимаем, что ваша летняя трудовая деятельность
Без сезнең җәйге хезмәтегезнең киләчәк һөнәри эшчәнлегегезгә бик уңай йогынты ясаячагын аңлыйбыз. Монда сезнең алда барлык эш бирүчеләр, башкача сезнең киләчәгегез тора. Эш бирүчеләр өчен студентның ничек эшләвен карау мөмкинлеге туа. Ә студент үз чиратында үзен бар яктан ачып күрсәтә ала. Аннары эш бирүче киләчәктә дә эшкә урнашу турында уңай карар кабул итә алачак. Положительное решение о дальнейшем трудоустройстве. Тантаналы өлештә яшьләр сәясәтен үстерүгә керткән зур өлеше өчен уку йортларын бүләкләү, 3нче хезмәт семестрына юлламалар тарату һәм Татарстанның көньяк-көнчыгыш студентлар отрядларының муниципаль штабларының 3нче хезмәт семестрын ачуга әзерлеге турында рапортлар тапшыру узды. Теманың дәвамы алдагы минутларда. Яшьләргә эш ул яшьләрнең хезмәт мәшгульлеген тәэмин итүгә шартлар тудыру өчен иң яхшы тәҗрибәләрне уртаклашуга юнәлдерелгән ел саен уздырыла торган форум. Быел ул 4 шәһәрдә – Казан, Яшеллы, Алабуга һәм Әлмәттә уза. Радовать себя тем, что вы такой классный молодец, не сидите на месте, постоянно развиваетесь. Форумның төп максатларының берсе яшьләрнең төрле төркемнәре, мәктәп укучылары, студентлар һәм эшләүче яшьләр арасында актив диалог өчен мөмкинлек булдыру. Моның өчен креатив процесслар фабрикасында төрле мәйданчыклар оештырылган иде. Алар арасында беренче тапкыр җитештерү юнәлеше. И Татарстан является Татарстан әлеге инициативаны алга алып баручылар рәтендә. Без хәзер балалар белән бергә җитештерү юнәлешен, отрядлар ничек булдырырга, җитештерүне классик юнәлеш итеп ничек үстерергә икәнен өйрәнәбез. Безнең өчен студентларның үз отряды белән горурланулары, алга барулары һәм үсеше мөһим. чтобы это происходило как на классической целине у студенческих отрядов. Классно, классно. Хорошо, что у вас есть идеи, которые я не озвучил. Гөлия Шакирова Әлмәт физик-культура колледжы студенты. Ул форумда тәҗрибә белән бүлешү һәм уртак эшчәнлек нәтиҗәләрен күрү мөһим дигән фикердә. Без ничә күпме генә уку йортлары белән таныштык, алар белән бергә тәҗрибәләребез белән бүлештек. Бергә эшлибез, плакатларда язабыз, үзебезнең кайда булганыбызны, үзебез турында күп итеп сөйлибез. Күпме генә укучылар үзләренә эш эзлиләр, алар белмиләр кая барырга. Бу форумнар аша алар үзләренә яңа эш, яңа белем алалар. Ел саен студентлар отрядлары мәктәбе аша 10 меңнән артык кеше үтә. Яшьләр төзелештә, авыл хуҗалыгы, сәламәтлек саклау, сәнәгать предприятиеләрендә, балалар ялы, сервис һәм туризм өлкәсендә, пассажирлар ташуны оештыруда эшлиләр. Шулай итеп, алар Камчаткадан алып Калининградка кадәр булган географияны кулачлый. На самом деле весь масштаб удивил. Дөресен әйткәндә, бу бөтен масштабка җәпләндерде, көтмәгән идем. Командада эшләү кызык булды. Шулай ук эш бирүчеләр белән челлендж күңелле узды. Челленджи были прикольные. Мы выбираем уже и отбираем тех студентов, которые трудолюбивые, и они самые перспективные получаются, потому что прошли уже опыт и имеют именно опыт и навыки прохождения на предприятии уже именно производственной практики, и они уже адаптированы к предприятию и трудоустраиваются. Яшьләргә эш республика яшьләр форумының нәтиҗәсе итеп Татарстанның көньяк-көнчыгышында студентлар отрядлары эшчәнлеген үстерү буенча киңәшмә булды. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кичә әлмәтлеләр Италиягә сәяхәт кылды. Тамашачылар залында утырып, әлеге илнең матурлыгын күреп, көйләрен тыңлап, калабыз халкы чын рухи азык алды. Концерт нефтчеләрнең чираттагы бүләге булды. Нам очень приятно, мы уже не первый. Безгә бик ошый. Без сезнең концерт залына беренче ел гына килмибез. Сездә искиткеч тамашачылар, ә бездә матур музыка, искиткеч оркестр бар. Мин оркестр белән җырларга бик яратам. Без сезнең тамашачылар белән очрашуны бик көтәбез. Вот мы очень ждем встречи с вашими зрителями. С удовольствием будем играть. Бүген бик рәхәтләнеп уйнаячакбыз, чөнки мандолина уен коралы безнең думбра белән чагыштырыла. С нашей домброй, которые, в общем-то, приемлемы и для итальянской музыки. Әлмәт халкы музыкантларны инде яратып өлгергәнгә, Түбән Каманың профессиональ оркестры чыгышына билетлар бер көн эчендә таралып беткән.
Яхшы музыка профессиональ башкаручыларның Италия көйләре концептуаль программасы тулы зал җыйды. Кичә тәмамланганчы һәркем ләззәт алып, һәр әсәрдән соң оркестрга алкышлар бүләк итеп утырды. Очень нравится. Спасибо организации Татнефти, что... Бик ошый. Татнефть оешмасына безнең шәһәргә шундый бүләкләр биргәне өчен рәхмәт. Төрле яшьтәге кешеләр шундый матур, күңелле концертлар карый, матур музыка тыңлый ала. Приятные концерты. Послушать такую прекрасную музыку. С супругой постоянно приходим, очень нравится. Хатыным белән һәр вакыт киләбез. Бик ошый, бик яхшы оештырылган. Матур зал, күңелле концерт, бик яхшы башкаручылар. Әлбәттә, шундый мәдәни чаралар узуы өчен Татнефтькә зур рәхмәт. В городе Альметьевске постоянно проводятся вот такие культурные мероприятия. Тамашачылар нефтчеләрнең агарту эшенә ихлас рәхмәтләрен белдерә һәм Әлмәттә яшәүләре шәп концертларны бушлай карый алуларына сөенә. Это буря эмоций. Бу хисләр давылы. Италия үзе мөгаен бу хисләр давылына этәрә. Мин мондый оркестр музыкасы, халык музыкасы, бөек Италия композиторларының әсәрен шулай башкара ала дип уйламаган идем. Таких великих итальянских композиторов. Мы выросли на этом. Без бу әсәрләрдә үстек. Бу бик якын. Бигрәк тә экрандагы Италиянең матур пейзажлары белән үрелеп бару гаҗәпләндерә һәм без анда булгандай хис иттерә. Пейзажами Италии это просто завораживает, и как будто мы находимся там. Татнефть Music Art мәдәни проектының бу сезондагы чираттагы концерты май азагында узачак. Аннан проект җәйге каникулга китәчәк. Быел безнең телекомпания безгә 33 ел тула. Шул уңайдан Луч телеканалында яңа проект старт ала. Золотой голос Альметьевска. Әлмәтнең алтын тавышы вокаль проектының 2нче сезонына бүгеннән үк гариза җибәреп була. Катнашучылар рәтенә ничек кирип буласын һәм яңа сезонда нәрсә көтәсен Ләйсән Галиева җиткерер. Золотой голос Альметьевска ул җыр бәйгесе генә түгел, ул тормышта үзеңне табып һәм үз йолдызыңны сәхнәдә кабызу мөмкинлеге. Узган сезонда проект шәһәрне дер китереп, Әлмәткә якты һәм талантлы башкаручыларны бүләк итте. Быел да җыр бәйгесе җырларга хыялланган, әмма дөньяга үз тавышын күрсәтергә батырчылык итмәгән һәркемгә сәхнәгә юл ача. Шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Проект профессиональ музыкаль белемнәре булмаган әлмәтлеләрне берләштерә. Ул җырларга хыялланып, әмма сәхнәгә чыгарга кыюсызланып йөрүче, музыка дөньясында үз урынын эзләгән һәркемгә мөмкинлек бирә. Круто, ждем. Надеюсь, что-то получится, может что-то не получится. Мондый проектларда катнашу һәр вакыт тәҗрибә бирә. Тамашачы алдында чыгыш ясау, музыка тармагы белгечләре белән эшләү, камера алдында курку хисен җиңү. Булар барысы да кыйммәтле белемнән тыш онытылмаслык хисләр дә бирә. Комфорт зонасыннан чыгу, сәхнә үсеше һәм яңа танышулар, иң мөһиме хыялыңа тагын бер адым атлау. Проектта Әлмәт һәм Әлмәт районында 18 яшьтән өлкәнрәк булган һәр теләүче катнаша ала. Җырны бар тик минус фонограммасына гына җырларга рөхсәт ителә. Шулай ук аның хронометражы 4 минуттан артмаска тиеш. Барлык чыгышларда безнең канал эфирында күрсәтеләчәк. Проектка керү өчен үз гаризаңны 21 июньгә кадәр почтага җибәрү мөһим. Әлмәтнең алтын тавышы булу мөмкинлеген кулдан ычкындырмагыз. Кишүшат ипподромында Татнефть компаниясе ат чабышы сезонын ачты. Анда юртаклар, аргамаклар, татар атлары, пони, республиканың көньяк-көнчыгышында атлар белән шөгыльләнүчеләр, Башкортстан һәм Чувашия республикаларыннан кунаклар катнашты. Милли җанлы туган телебездә сөйләшүче һәм ат җыны кагылучылар белән без дә аралашып кайттык. Татнефть компаниясе ипподром сезонын ачу илебезнең төп бәйрәме булган җиңү көненә багышланды. Ярышларда барлыгы 10 комплект бүләк уйнатылды.
Biz Müslümden keldik, biz Müslüm rayonundan keldik. Müslüm rayonunda bizning otlar bilan zanimaskan kishilar bek ko'p, otlar yaratalar. Xalq shunday nelar endi biz o'zimizda shu bola chaqindan otlar bilan o'sgan bolalar endi o'zimizda. Mana shu botir için qarorga keldim, shu botirni bizning Arg'amoq degan otlar ne bor anda, shkola bor. Вот shundan Arg'amoqda shu otni yarataman endi men, shuning uchun keldim mana. Мы видим, борьба основная разворачивается действительно за второе место. Бачат уверенно вперед. Мавыктыргыч һәм мотор көрәштә катнашучылар арасында тәҗрибәле спортчыларны да, беренче тапкыр катнашучыларны да очратырга була иде. Һәр вакытта бик яхшы уза. Атлар белән күптән без хәзер ничә ат алабыз инде. Ортак мин бүген Ленарскийдан килгән атта чаптым. Дусмай сарага чакырган иде. Яхшы, шулай яшьләр күбрәк булса иде. Рәхмәт тәклифкә. Кишушат ипподромында сезон ачылышына багышлап уздырылган ярышлар гадәттәгечә гаилә бәйрәме форматында узды. Биредә халык өчен иркенләп ашап-эчү, утырып яки басып ат чабышларын карау, күңел ачу программасыннан ләззәт алу мөмкинлеге тудырылган иде. Елда һәрбер мероприятиега безнең Татнефть заводының структурный подразделениедәге кызлар үзенең бер концепциясын ачалар. Менә бүген концепция гауччы дип атадылар. Менә бүтән оформлениелар үзенең бер стиль. Безнең ничек дип әйтим инде, монда теге русча әйткәндә создаем тепло и уют. Мотор, көчле һәм кыйммәтле от спорты нефтчеләр ярдәме белән гел үсештә. 2016 елдан Татнефть компаниясе Татарстан Республикасының көньяк-көнчыгышында атчылыкны үстерү программасын тормышка ашыра. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, мондый ярышлар от спортын популярлаштыру һәм пропагандалау өчен бик яхшы мөмкинлек. Как красиво, самая красивая скачка республики. Я это говорю без преувеличения. Настоящей борьбе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, шинаха монтаж операторы Динара Гайнетдинова, сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.